Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар тапшыруын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге программада. Тавышлылар алдан йөри. Казанда төзекләндерү объектларын сайлау буенча онлайн тавыш бирүдә җиңүчеләр билгеләнде. Күңелле каникул Апас районындагы мәктәп яны лагерьларында ял итүче балалар ни диләр? Кояш шәһәрчегеннән безнең хәбәрчебез язмасы. Иртә язның әҗере кыр эшләренә оешканлык белән кергән республика хуҗалыкларында терлек азыгы хәзерләү тулы куәтенә бара. Татарстанда урманнарның янгын куркынышы югары булу сәбәпле яңадан шторм кисәтүе игълан ителде. Бу хакта республиканың гидрометео үзәге хәбәр итә. 13 июньнән 23 июньгә кадәр Татарстан урманнарында югары һәм гадәттән тыш янгын куркынышы сакланачак дип билгеләп үтә метеорологлар. Бу вакытта учак ягу, чүп-чар калдыру һәм яндыру, урман полосасы янына автомобильләр кертү тыела. Казанда Серов урамындагы бульвар һәм Кече Чайкова күле төзекләндерү объектларын сайлау буенча онлайн тавыш бирүдә җиңүче дип табылды. Бу хакта министрлар кабинетында брифингта сөйләделәр. Территорияләр Татарстан башкаласында гына түгел, бөтен республика буйлап төзекләндерелә. Мәсәлән, эшләр Чаллыда Прибрежный паркында, Әлмәттә шәһәр су саклагычында уза. Түбән Камада Тукай урамындагы бакчаны төзекләндерү дә планлаштырыла. Яшел үзәндәге яшь карапчы бакчасында яңартачаклар. Татарстан стал родоначальником федерации. Нәкъ менә Татарстан шәһәр мөхитен формалаштыру проектында алдынгы булды. Россия төзелеш министрлыгы безнең тәҗрибәне югары бәяләде һәм аны бөтен Россиягә торатырга тәкъдим ясады. 2015 елдан 2022 елга кадәр Татарстанда 367 иҗтимагый киңлек барлыкка килде. Гомуми суммасы 19 миллиард сум тәшкил итте. Тавыш бирүдә барлыгы 363 мең кеше катнашкан, иң актив тавыш бирүчеләр казанлылар, алар 112 мең. Иҗтимагый киңлекләр ишегаллары белән бергә яңартыла. Тавыш бирү безнең ишегалды программасы буенча да узды. 2000 территориядан халык төзекләндерү өчен 200 ишегалдын үзе билгеләгән. В рамках программы развития городской среды без учета федерального конкурса Шәһәр мөхитен үстерү программасы кысаларында федераль конкурсны исәпкә алмыйча елына 60-ка якын объект гамәлгә ашырыла. Һәм алдагы 60 объект онлайн тавыш бирү йомгаклары буенча гамәлгә ашырылачак. 2022-2023 уку елы тәмам. Белем һәм тәрбия учакларында 1 июньнән мәктәп яны лагерьлар оешты. Район буенча алар барлыгы 12 ноктада эшли. Биреге 300 бала йөри. Каратун урта мәктәбенең Кояш шәһәрчеге дип исемләнгән лагерендә бүгенге көндә 90 укучы ялларын күңелле, файдалы һәм истә калырлык итеп үткәрә. Алар төрле кызыклы чараларда, уен бәйгеләрдә, әңгәмәләрдә катнаша. Каратун урта мәктәбендә Кояш шәһәрчеге дип исемләнгән лагерь оештырылган. Аның эшчәнлеге көн саен иртәнге якта гим астында Татарстан һәм Россия флагларын күтәрү белән башланып китә. Бүгенге көндә лагерьга барлыгы 90 бала йөри. Алар шәйгә ялларын файдалы, күңелле, мавыктыргыч, нәтиҗәле итеп үткәрә. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Лагерьда балаларны 3 тапкыр ашаталар. Алар өчен төрле уеннар, бәйгеләр, сәяхәтләр, чаралар оештырыла. Без инде башлангыч сыйныф укытучылары шушы лагерьда вожатый булып эшлибез. Безнең иртәбез һәр көнне иртәнге зарядка ясау белән башланып китә. Аннан соң инде балаларны тәмле кайнар аш көтә. Шуннан соң без рәхәтләнеп һавада төрле уеннар, төрле конкурслар үткәрәбез. Без дуслар белән лагерьга җыйбыз, монда бик әйбәт. Уйныйбыз да, көләбез дә, спортта да сынатмыйбыз ди балалар. Җәй ул үзе бер тормыш. Каратун мәктәбендә лагерьга йөрүче укучыларның каникуллары кызыклы, истә калырлык матур вакыйгаларга бой булып үтә. Без лагерьне яратабыз. Динә Нишметдинова, Гөлназ Валиева, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Апас районы.
Республика балалар клиник хастаханасы табибларына мөрәҗәгать саны елдан-ел 10-12%-ка арта. Амбулатор хезмәтенә көненә 140 бала мөрәҗәгать итә. Җәрәхәтләрнең күпчелек өлеше аяк кул сынулары белән бәйле. Имгәнү сәбәпләре төрле. Алар аеруча велосипед, самокатларда йөрү нәтиҗәсендә килеп чыга. Шулай ук балалар уен мәйданчыкларында да имгәнә. Соңгы вакытта ата-аналар тарафыннан балаларына тиешле игътибар булмау сәбәпле зур булмаган биеклектән егылып имгәнү очраклары да арткан. Быел яз иртә килде, терлек азыгы да тиз өлгерде. Хәзер республикабыз хуҗалыкларында терлек азыгы хәзерләү тулы куәтенә бара. Нурлат районының Южная агрофирмасында бүгенге көнгә 2800 тонна сенаж салынган. Кырда тагын нинди эшләр башкарылганы турында алдагы язмада. Денис Филиппов бүген пишән өстендә иртәнге 6-дан хәзер 165 гектарлы люцерна кырын иңли. Трактор роле артында ул 9 ел. Шәшүдә дә, җир сөрүдә дә катнаша. Соңгы 2 елда 60чысы белән бергә азык әзерләүдә. Иссе, җил, кояшлы көннәр пишән өстендә ярдәмчеләр ди механизаторлар. Чапкычлардан соң үләннәрне әйләндерүче һәм тиземнәргә салучы агрегатлар эшкә керешә. Аннан чират азык җыючы комбайнга. Погодалар әйбәт, былтыргы кезләрдә әзрәк җаңгырлар булып алды бәйләр арасында. Быел җаңгырлар диләр шул. Шәнтискибе. Азык әзерләү килеп бара, ләкин белгечләр әйтүенчә, май башындагы кыраулар һәм озак вакыт явым-төшемнең булмавы күп еллык үләннәрнең үсешен тоткарлаган. Планлаштырылган күләмнәргә өметләнергә туры килми. Шуңа да карамастан, пишәннәр яхшы, йомшак, аксымга бай. Перед началом заготовки всегда проводим анализ. Эшне башлар алдыннан һәр вакытта анализ ясыйбыз. Гомумән алганда үләннәр начар түгел, аксымы 26-28 тирәсе. Хәзер яңгыр яуса яхшы булыр иде. Һәрбер техникада механизаторлар барсы да комплектланган. 2 сменада эшне оештырып барабыз. Көндездә, төнләдә, шушы комбайннарда, шушы волковыразовательләр барса да 2 смена оештырылган. Уҗымга чәчелгәнен чабып алганнар инде. Аны 320 гектарда үстергәннәр. Үләннәрне беренче тапкыр чабуны бер атна дигәндә тәмамларга планлаштыралар. Сөләйман крестьян фермер хуҗалыгында сенаж салу тәмамланган. Монда аны 1200 тоннадан артык әзерләгәннәр. Район буенча бу күрсәткеч 4000 тоннадан артык. Тагын 132 тонна пишән әзер. Гөлназ Хәсәншина, Илшат Мәхмүтов, Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары, Нурлат районы. Казакстанның генераль консуллыгы милләт ара туганлык җепләрен ныгыту юнәлешендә даими эшчәнлек алып бара. Аеруча казак халкының бай милли мәдәни традицияләрен, гореф-гадәтләре белән таныштыру өстенлекле юнәлеш. Хәбәрчебез Мөршидә Җиһан казак халкының тагын бер үзенчәлекле йоласы белән таныштыра. Казак халкының йолалары бик күп, шуларның берсе тусау кесү дип атала. Менә минем кулымда бау, ул матур итеп бизәлгән тусау, ягъни казак телендә һәм пычак. Шушы бауны бәләкәй кызның бу очракта Данияның аякларына бәйлиләр дә һәм шушы йола буенча аны кисәләр. Тусау кисүче йола буенча бик дәрәҗәле кеше булырга тиеш. Нәтиҗәдә бала да аның кебек уңышларга ирешә. Данияның тусавын Казакстанның Казандагы генераль консулы Ерлан Искаков кисте. Осы жылда тусау кисү казак халкының бик борынгыдан килгән йоласы. Без аны тугандаш татар халкына да танытасыбыз килә. Гаилә кыйммәтләрен тәрбияләүдә шушындый күркәм йола гадәтләребез күп. Тусау кисү йоласын биредә үткәрергә карар бирдек, чөнки Дания Казанда туды. Исем кушканда да татар казак халкына уртак булсын дип сайладык, ди әтисе Ильяс Турсунбаев. Кичкентай баланың тусауын кесү сонымен кызыбыз Даниягә 1 яшь тулды. Нәкъ шул вакытта бала тизрәк аякка басып, йөреп китсен дигән ният белән әлеге йола үткәрелә. Без дә иң якын кешеләребезне чакырдык. Якын кешеләр арасында Кытайда туып үскән милләттәшебез Базарбай Бикшәнтәев та бар. Аңа да әлеге йола таныш. Исеме генә бераз үзгә. Бездә тушауын салу дип әйтә. Шул йолага махсус килдек. Тушауын салу бөтен төрки халыкларының уртак хәзинәсе дип әйтергә була. Уртак хәзинә татар халкында кызганычка каршы сакланып калмаган. Югыйсә йоланың мәгънәсе бик тирән. Бала үтәсе юлга чисталык, паклык билгесе булган ак җәймә түшәлә. Тусау кисүче үгит насихат сүзләр әйтә, баланың юлын фатихалый. Бауда озын гомер теләүче чиксезлек билгесен аңлатып бәйләнә. Баллы һәм җитеш тормышта яшәсен дип бала атлап киткәч, конфет яисә вак акчалар сибелә.
Ак юлның азагында бала тагын бер сынау сайлау уза. Уен коралы каләм, акча, китап арасыннан Дания каләмне сайлады. Танылган язучы була дигән теләкләр белән әти-әнисе Казах халкының традициясе буенча кунакларны сый өстәленә чакырды. Бу исә тусау кисү йоласын уздыру уңайыннан 5 бармак белән сыйлану дигән сүз. Мөршидә Җиһан, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Эфирда яңалыклар программасы чыгарылышыбызны китап алдым кулыма сәхифәсе белән дәвам итәбез. Аның белән Ләлә Зайнуллина таныштыра. Исәнмесез. Республикабызда төрле катлам укучылар өчен китаплар басылып тора. Алар белән сезне мин Ләлә Зайнуллина таныштырам. Татар халкы элек-электән тырыш, һөнәрле булган. Гырыф-гадәтләрне саклауда аеруча авыл кешеләре тугрылыклы. Һәр төбәк үзенең балта осталары белән дан тоткан. Һөнәрчеләр агачка бизәкләр төшергәндә матурлыкка омтылышын, хыялын, эстетик зауыгында сала. Татарстан китап нәшриятендә иҗатның әлеге төрен тирәнтен яктырткан Идел буе татарларында агач кисү сәнгате китабы чыкты. Китап авторы Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты фәнни хезмәткәре Людмила Шкляева. Китап сәнгать белгечләре, этнографлар, тарихчы педагоглар киң даирә укучылар өчен тәкъдим ителә. Сау сәнгатеннән багышланган шундый фәнни хезмәтебез чыкты. Аның авторы сәнгать белгече Людмила Михайловна Шкляева. Ул Галимҗан Ибраһимов исемендәге институтның фәнни хезмәткәре. Күп еллар дәвамында фәнни экспедицияларда Татарстан районнары буенча да һәм Татарстан читтәге татарлар яши торган районнарда, авылларда йөреп, шушы материалны туплап, әлеге китапны яза ул. Бу китапка бик күп төрле фотографиялар, авылларның күренешләре кергән. Кемдә булса, үзенә йортка бизәкләр төшерү өчен, ясау өчен осталар эзли икән. Бу китаптан шулай ук аны табырга мөмкин. Авылның үзенә хас ниндидер бизәкләре булган, бер авылдагы бизәкләр башка авылдагы бизәкләр белән хәтта охшамаган булырга да мөмкин. Татарлар бит яраталар бизәкле, ачык төсләр белән ясалган шундый матур йортларда яшәргә. Туган телебезнең матурлыгы һәм байлыгы бихисап. Балаларыбызда ана теленә мәхәббәт тәрбияләү безнең бурыч. Ул кызларыбыз белән буш вакытны файдалы һәм күңелле итеп уздырырга теләүчеләргә Зилә Хөснетдинованың Баш ваткычлар уеннар китабы файдалы ярдәмлек. Әлеге басмада яңа туган сабыйлардан алып 10 яшькә кадәрле балалар өчен төрле уеннар һәм логик мәсьәләләр тәкъдим ителә. Кече яшьтәге балалар өчен булган уеннар әти-әниләр өчен киңәшләр белән баетылган. Әйтик, мәсәлән, менә монда. 3 яшькә кадәрге бүлек бу. Монда без хәтербезне яхшыртабыз, сөйләшергә өйрәнәбез, әти-әнинең биргән җавапларына, биргән сорауларына җаваплар бирәбез һәм рәсем ясыйбыз. Икенче бүлек ул безнең 3 яшьтән алып 6 яшькә кадәрге балалар өчен. Алар инде әлбәттә катлаулырак. 6 яшьтән 10 яшькә кадәрге балалар өчен монда без укый да белергә, монда без җөмләләрдә төзи белергә, мантыйкый фикерләргә дә, фикерли дә белергә тиеш. Улы кешене борчый торган монда бер сорау булырга мөмкин. Без моның җавапларын үзебездә белеп бетермәбез бит әле дигәнеме? Китапның битләренә рәхәтләнеп язарга була. Балалар язучысы, шагыйрь Абдуллалиш исемендәге әдәби премия лауреаты Җәүдәт Дарзаман иҗаты кызыклы маҗараларга бай. Канатлы каһарман китабына кергән язмалар укучылар өчен дә мавыктыргыч булыр. Җәүдәт Дарзаманның әлеге китабын ясаганда, каһарманны ясаганда безнең 2 рәссам эшләде дип әйтергә була. Аның берсе Лилия Гарифуллина, үзе яшь кенә кыз, үзе Японияләрдә ниндидер иҗади командировкаларда булып кайткан кыз. Ул инде әле китапка әз генә аниме рәсемнәр кертергә тырышты. Аның шул ягы үзенчәлекле. Инде Ольга Ярикова, ул инде үзебезнең ничектер менә классик дип әйтгәндә татар рәсемнәрен менә шунда кертергә тырышты. Шуңа күрә әле китап бик кызык, бер төрле генә түгел, һәм үзенә шул әйбер белән дә үзенә җәлеп итәчәк. Менә үзегез күреп торасыз, ул гадәттә шигъри озын шигырьләр язылганда, янында гадәттә булмый торган иде менә бу рәсемнәр, менә бу рәсемнәр баргач, минемчә шушы вакыйгаларны рәсемгә дә күчереп баргач, минемчә балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә укуы күпкә күңеллерәк. Аның вакыйгалары да әлбәттә кызыклы. Безнең Кырмыска турында мәсәлән тулы бер әкият дип әйтергә була, бер батыр кырмысканың
ничек итеп анда аның исеме канатлы каһарман дигән әсәрдә инде бу. Бер батыр кырмысканың ничек итеп нинди вакыйгаларга очрау, канатлар алып очып китүе аның бик күңелле әкият дип әйтергә кызык әкият. Анда инде ничек итеп күбәләкле белән сугышулары турында балаларга менә моны укырга була. Менә буларның һәрберебезгә укырга кирәк булар инде безнең татар балалар әдәбиятының классикасы буларга тиеш әсәрләр. Теле барның юлы бар, абруе, кадер хөрмәте бар. Балаларда да, өлкәннәрдә дә иҗатка, аң белемгә тартылу кимемәсен дип бүгенгә саубуллашам. Әйләнә тирәнең чисталыгын саклау тәртипләп тору максаты белән Актаныш районы укучылары чисталык өмәләрендә катнаша. Шушы көннәрдә 2нче санлы Актаныш урта мәктәбе укучылары да әлеге игелекле гамәлгә кушылды. Егет-кызлар Хәмид Чишмәс янын тәртипкә китерделәр. Каникул булуга карамастан Актаныш урта мәктәбенең 5нче сыйныф укучылары изге эшкә алынган. Алар бергәләшеп Чишмә янын чүп-чардан арындырды. Көз айларында, язгы айларда табигатькә экскурсияга чыгабыз. Экскурсияга чыгуыбыз инде безнең ял итүгә генә кайтып калмай, табигатны чистартуга, Чишмә буйларын чистартуга, су буйларын чистартуга игътибар итәбез. Мондый игелекле эш күңел халәте булганда гына канәгатьлек хисе бирә. Безнең төп бурыч туган якның чисталыгын һәм тәртибен саклау ди укучылар. Без табигатны яратабыз, чисталыкны сакласыннар иде. Әйләнә тирә мөхитебезне кайгыртучы, балаларга экологик тәрбия бирүче чаралар киләчәктә дә оештырылыр дип ышандыра мәгариф хезмәткәрләре. Алия Галиуллина, Регина Салахова, Марат Саррахов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Йога аша үз-үзеңне сәламәтләндерергә һәм бәхетле хис итәргә. Татарстанның эшлекле хатын-кызлары берләшмәсе әгъзасы Алена Артемьева районда яшәүчеләр белән шундый юнәлештә күнегүләр алып бара. Әлеге практика балалар арасында ничек популярлык ала? Хәбәрчебез белеште. Урманда иртә яфраклар кыштырды, кошлар сайрый. Шундый фонда йога дәресләре үтә. Алена Артемьева берничә елдан бирле бу юнәлештә шөгыльләнә. Ул профессионал инструктор. Әлеге күнегүләр эшләүгә аны аркаларында авырту туеп китергән. Үзендә җиңеллек сизгәннән соң тәҗрибәсен башкаларга да өйрәтергә уйлаган. Хочу, чтобы все женщины... Бу абызның барлык хатын-кызларының үзләре турында уйлый башлавын телим. Үз энергияларын аңласыннар, аның белән идарә итә алсыннар. Миңа калса, бу сәламәт булу өчен бик актуаль, чөнки күпчелек кешенең көннәре компьютер артында үтә. Аленаның гаиләсендә йога белән кызыксыну буыннан буынга күчкән. Совет вакытында ук әлеге юнәлеш белән әтисе Вячеслав Сорокин мавыккан. Ул хәзер кызы үткәргән күнегүләрдә актив катнаша. 1983-85 елларда бик кызык иде ул. Йога күнегүләренең кәгазьдә бастырылган варианты кулдан кулга йөрде. Без бик теләп өйрәнә идек. Әллә гадәти булмаганга да бик кызыклы идеме? Алена әйтүенчә, йога белән шөгыльләнү өчен коврик һәм сәламәтлегеңне яхшыртырга теләк кенә кирәк. Инструктор дәресләрне ачык һавада һәр теләүчегә түләүсез алып бара. Күптән түгел Татарстанның эшлекле хатын-кызлары республика оешмасының Буа шәһәрендә узган киңәшмәсендә йога практикасын районның туристлык маршрутына кертү мөмкинлеге мәсьәләсе дә каралды. Камилә Мусина, Илнур Кадыров, Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Чыгарылышыбызны күркәм эшләр эзеннән сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Бу юлы сүзебез Левченко бистәсендә яшәүче Рәимовлар гаиләсе турында. Алар белән очрашканнан соң шәхесне тәрбияләүдә спортның роле никадәр зур булуы хакында уйланасың. Сүзне хәбәрчебез Ания Гыйбадуллинага бирәбез. Отлично. Раимова входит в зону, бросает и забивает 3-0. Айгуль Раимова. Алкышларга лайык бүгенге героебыз Айгөл Раимова. Кичкенәдән хоккей белән шөгыльләнә. Казанның форвард командасы уенчысы. Спортка аны әтисе алып килгән. Актив, максатчан һәм көчле булырга өйрәтүче дә Сирина абый. Менә мактау тактасы бар монда, укучыларны мәктәп симында булырсың. И шулай килеп тә чыкты. 9 ел буе мактау тактасында эленеп торды. Отличница булды, молодец. Сирина абыйның янәшәсендә бара торган улы да спортчы. Үсмер чагында ул Саранскига китеп, спорт мәктәбендә укыган. Футболист. Спортка мәхәббәтне үз үрнәгендә күрсәткән, балаларын да кичкенәдән үк актив яшәү рәвешенә өйрәткән. Барлык әтиләр дә шундый булсын иде. Мин бер тренировкада калдырмыйдым, бергә бара идек, бергә кайта идек.
Бұл біздің спорт нәсілден келген кебегенде. Минем әти бик ветеран войны, сугыш ветераны. Электен мине үзе сөйләп спортка этерде әти. Бик яратайды спортны. Міне 71-ші жылдарда Канада белән хоккей уйныйлар иде. Без теңге 2-3 хәл әти белән утыра идек хоккей карап. Мәтәмәти мин дә хоккейст булам. Ну, шундый ни бар иде инде. Да, бу моның өчен күп эшләргә кирәк дигән иде. Күп чабырга кирәк иде. Аларны үгетләргә туры килдеме? Юк, бернинди ни булмады, үзләре теләделәр. Анысы инде ни сумкасы, баланың анда киемнәре, конькилары күтәреп бара алмый ул никак. Әнисе эштә, мин командировкада, онан истереп бара, кар өстеннән истереп бара, истереп кайта үзе. Менә бу инде минем хоккей формалары инде, истәлекле формалар да бар инде. Бу Татарстан өчен уйнаган идем 2016-нчы, 17-нче, 15-нче елларда булган инде. Менә бу хәзерге форвард команда өчен уйнам, Казан командасы. Кичкенә вакыттан ук үземне шулай өйрәттем. Менә бөтен җирдә илгерәм дидем. Менә бөтен җирдә илгерәм, укырга да илгерәм, тренировкаларга да илгерәм. Мин үземне шундый дисциплинированный булып, ничек инде дип ясадым үземне шулай. Укуда, спортта, эштә уңышларга ирешү сере гаиләдә үзара ышаныч, тынычлык һәм җылылык булу. Монда иң зур рольне, әлбәттә, әни кеше уйный. Мин балаларым белән горурланам. Алар мине бик хөрмәт итәләр. Әни дип кенә торалар. Хәлләрең ничек? Әни ничек йокладың? Ничек тордың? Хәлләрең ничек? Настроенияларың ничек? Иң беренче шундай диләр инде торуга. Һәр кемнең үз яраткан шөгыле, инде яратып торган кешеләре булганда, дөнья түгәрәк тыела. Спорт белән шөгыльләнгәч, тән дә сәламәт. Бу спорт тарихында иң сөенечлесе Сирин абый белән Фәһимә апа тәрбияләгән спортчылар үзләре дә хәзер кечерәк буынны өйрәтә. Бу мәктәптә инде минем эш урыным. Мин монда һәр көн 5-6 дәрес үткәрәм. Балалар белән эшләргә кыен, ләкин күңелгә бик рәхәт. Бик ошыяларга. Алар киләләр инде. Да, звонителер, әтәсе, бөтенесе звонителер, әтәләр качан тренировка безнең була, бушлай әтәбез киләләр бөтенесе, күп кеше. Балаларга спорт мәйданчыклары күбрәк кирәк иде дип уйлыйм инде мин. Туплар сырыйлар, уйнарга, дуслар белән күрешергә, инде төрле класслардан җыелышып уйныйлар инде. Алар үзләре мөрәҗәгать итәләр сезгә? Әйе. Кем белә, бу балалар арасында да футболистлар, хоккеистлар, бәлки галимнәр, күренекле җитәкчеләр чыгар. Иң мөһиме, җәмгыятькә файда китерүче, бәхетле кешеләр булып үссеннәр. Канатларын сындырмыйк, кайгырту һәм ярату әнә нинди күркәм нәтиҗәләр бирә икән бит. Ания Гыйбадуллина, Айрат Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам иттерә. Без яңалыклар иҗат төркеме саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән, имин булыгыз.